Быйыл Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Ауыл хуҗалыгы өлкәсендәге бай традицияләрне, мирасны барлап, киләчәк буыннарга җиткерүдә министрлыкның ветераннар советы зур эш алып бара. Ветераннар катнашында төрле форматта очрашулар оештырыла, китаплар да нәшер ителә. Бүген Татарстан радиосының яңа көн манзарасы туры эфирында министрлыкның ветераннар советы рәисе, ауыл хуҗалыгы фәннәре докторы Марс Алиев торма хезмәтчеләренә ауыл хуҗалыгын үстерүгә зур өлеш керткән ветераннарга хөрмәтен белдерде. Киләсе үгез елында да табыннар муллыгын тудыручы авыл халкына уңышлар теләде. Эпидемиология обстановкага карамастан һәр вакытта ветераннар белән элемтәдә булып, аларның инде уңышлары, аларның гәзәтләрен үтәп, менә шулай гомер итеп киләбез. Матур итеп, аларның юбилейлары турында, туган көннәре турында газеталарда, радиоларда аларны лаухаллары җибәрәбез, аларның семьяларын тәбриклибез. Яна сеңдә Баку дөньяга күчкән ветераннарыбыз турында да аларны искә алабыз, аларның коллективларында да шулай матур итеп очрашулар оештырабыз. 2021 елда уңышлы еллар булсын.